Махсус концерт иртәсен башлап, алда яңгыраган бар сәламнәрне дә Иске Мастяк авылына юлларбыз. Нәк бүген үзенең 60 яшьлек матур юбилеен милләттәшебез Мәзитова Гөлҗихан Абдулхак кызы каршылый. Аны әлеге күркәм юбилее белән чын күңелдән беренчеләрдән булып тормыш иптәше Мансур Султанович котлый. Йөрәгемнең түрендә иң олы урын алган, кадерле, яраткан хатыным. Яшьлек таңында очраткан гомерлек мәхәббәтем, сөекле тормыш иптәшем. Бүген синең гүзәл бәйрәмең. Менә инде әкрен генә без синең белән матур пар, тулы бер гаилә булып, бердәм, тату гына балаларыбызны үстереп, картлык көннәренә якынлаша башладык. 40 ел гомер гаилә дигән дәүләтне булдырып яши башлаудан узган. Бер генә мизгелгә дә үз гомеремдә сине яр итеп сайлаганыма үкенгәнем юк. Киресенчә, Аллаһыма мең рәхмәтләр әйтеп яшим, сине миңа терәк итеп биргәнгә. Синдәй хатыннар бөтенләйгә җир шарында юктыр. Мин моны беләм һәм Аллаһ Тәгаләгә миңа шушындый язмыш бүләге биргәне өчен шөкер кылам. Яратам дигән сүземне кабатлыйм кат-кат бүген. Аяз булсын гомереңдә һәр вакыт синең күгең. Рәхмәт җаным, сөяр өчен биргәнеңә дәрт миңа. Туган көндә бүләгем тик зур мәхәббәтем сиңа. Синдәй тормыш иптәшләре меңнәргә тик бер була. Минем кебек бәхетлеләр дөньяга сирәк туа. Күз тимәсен гаиләбезгә, тигез гомер язылсын. Юлыбызга бары бәхет, бары шатлык агылсын. Туган көндә синең күзләреңә карап рәхмәт килә әйтәсе. Насып итсен бергә газизкаем 100 яшьләргә барып җитәсе. Булгандыр ул рәнҗетелгән көннәр. Килсә хәлләреңнән гафу ит. Матур гомер күзләреңә кадәр минем белән бергә кирип кит. Баш очыңда һәр чак аяз булсын. Җылы кояш кына елмайсын. Булган бөтен борчу кайгыларың ерак кына артта ул калсын. Күр әле син, матур тормышыбыз оныкларда булды киләчәк. Син бит безнең иң хуш исле гөлем, иң матур үскән ал чәчәк. Кадерле Гөлҗихан Абдулхаковна, тормыш иптәшегез юллаган теләкләргә без дә бик теләп кушылабыз. Һәм махсус ул сайлаган музыкаль бүләкне тыңларга чакырабыз. Иңгә куеп атлаганда, бер шатлыкны ике иткәндә, карашлардан аңлап яшәү кирәк. Якты киләчәкне көткәндә, яратканның янәшәмдә, яратканның һәр чак янымда, мин ышанам. Яшәрбез тагында, яратканның янәшәмдә, яратканның һәр чак янымда, мин ышанам. Гомер буйларын
yangan yüreklerge sabırlık mı birsin bir Huday Birge bulunun kaderin belli Durmuş yolun üter biz şulay Yaratkanın yanışından Yaratkanın her şok yanımda Mini şanan ömür boylarından Bäxetli yaşar biz tadından Yaratkanın yanışından Yaratkanın her şok yanımda Mini şanan ömür boylarından Bäxetli yaşar biz tadından Mini şanan ömür boylarından Bäxetli yaşar biz tadından Devam etәбез һәм әлеге видео язманың икенче кытлау хатын сезгә Гөлҗиһан апа, Ярчаллы һәм Мәскәү шәһәреннән балаларыгыз, кызыгыз Наилә, киявегез Марат, кызыгыз Галия, киявегез Рафаэль, улыгыз Марат, киленегез Дамирә, ыныкларыгыз Регина, Сабина, Софина, Юлия һәм Айрат язганнар. Әниебез Иске Мастяк авылында ишле гаиләдә яраткан бала булып дөньяга туа, дип башлыйлар хат авторлары үз язмаларын. Безнең бәхетебезгә туган иң кадерле фәрештәбез, иң сөекле кешебез ул. Әниләрне сайлап алмыйлар диләр. Ләкин язмыш безгә шундый әни бүләк итүе, ул гомердә дә рәхмәт укып туйгысыз иң кыйммәтле бүләк. Әни, ул һәрбер бала өчен саклаучы да, яклаучы да. Җылаганда күз яшьләрен сөртеп алып, юата алучы да кеше бит. Сөекле без, төн йокыларыңны йокламыйча, көндезен бары безнең хакта уйлап яшәгәнеңне бер көндә онытмабыз без. Һәм ахыр сулышыбызга кадәр күкләрдән сиңа саулык сорарбыз. Әниебез безне генә түгел, ә инде оныкларын да тагы да ныграк яратып, сөеп, иркәләп үстерде. Әйе, 21 гасыр таләпләре шулай эшләде ки, үзебезгә еракта булып, балаларны калдырып әнкәйгә дә китергә туры килгәләде. Әйе, үстерде. Хәтта кайберәүләре аның яныннан китмичә кочагында үстеләр. Яраткан әниебез, менә инде кабат туган көнең җитте. Матур юбилей. Син әле яшь, әмма инде байтак тәҗрибә туплаган хатын. Рәхмәт сиңа, газизыбыз, әбекәебез. Әнекәебез, төн йокыларыңны йокламыйча, безне иркәләп үстерүеңә, олы тормышка басарга ярдәм итүеңә. Күзләреңдәге бәхет ышкыннарыңны саклап кал. Ходай сиңа озын гомер бирсен. Нык сәламәтлек һәм иминлек, хыялланырга һәм үз хыялларыңны тормышка ашырырга көч һәм теләк телибез. Син безнең бик сабыр һәм көчле шәхес. Бер кайчан да тормыштан уфтанмыйсың. Бу изге эшләрең өчен меңләгән саваплар сиңа насыйп булсын. Әниемнең туган көне ак кыш төсенә чумган. Димәк, бүген аңа бары бик аз әле яшь тулган. Син яшь әле, бик матур да, бик кадерле кешебез. Бәйрәмең белән котларга матур сүзләр эзлибез. Тик сиңа тиң сүзләрне без таба алмыйча интектек. Чөнки синнән гүзәлрәк берни дөньяда юк дидек. Барысы өчен рәхмәт сиңа, яраткан фәрештәбез. Туган көнең белән котлап, башыбызны иябез. Иң мөһим теләгебез ул бетмәс, төкәнмәс саулык. Саулык ул матур тормышта иң олы булган байлык. Кадерле Гөлҗиһан Абдулхаковна, якыннарыгызның бар теләкләре дә тормышка ашсын. Гомерегез матур, ә бәйрәмегез күңелле үтсен. Алдагы җыр сезнең өчен яңгырый.
Узса да күпме гомерләр, югалмаган кадерләр. Кура җиләкле урманнарың, исеңдә күңелеңдә. Бер атлы хәтирәләр, яңаралар күңелдә. Теләкләреңнең моторларын атап сиңа юллыйбыз, олы хөрмәт хисе белән. Әнием, сине зурлыйбыз. Теләкләреңнең моторларын атап сиңа юллыйбыз, олы хөрмәт хисе белән. Әнием, сине зурлыйбыз. Балаларың, оныкларың, туганнарың янында яшәр шатлыкка күмелеп. Тагын да фәрештәгә тиң гүзәл зат безнең өчен горурлы сокландыра барыбызны. Синдә булган сабырлык, теләкләреңнең моторларын атап сиңа юллыйбыз, олы хөрмәт хисе белән. Әнием, сине зурлыйбыз. Теләкләреңнең моторларын атап сиңа юллыйбыз, олы хөрмәт хисе белән. Әнием, сине зурлыйбыз. Кешелекле уңган булган тик кадерле син безгә. Парлы җырлы гомерләрдә җитче әнием син йөзгә. Юбилеем менә бүген, узган күпме гомерләр. Узса да күпме гомерләр, югалмаган кадерләр. Теләкләреңнең моторларын атап сиңа юллыйбыз, олы хөрмәт хисе белән. Әнием, сине зурлыйбыз. Теләкләреңнең моторларын атап сиңа юллыйбыз, олы хөрмәт хисе белән. Әнием, сине зурлыйбыз. Бәхетле кешеләрнең бер туган апа-абылары, эне, сеңелләре була инде ул. Бу сүзләрнең дәлиле буларак алдагы хат торыр. Чөнки аны Иске Мостяк, Иске Кулатка, Яршаллы, Әлмәт шәһәреннән якыннарыгыз, абыларыгыз Рәшид һәм Румия апа, Рифат абый, Расим абый һәм Таһира апа, Яршаллы шәһәреннән апагыз Рәшидә, җизнәгез Фики абый, сеңелләрегез Наҗия апа һәм Абдуллахат абый, Фәрида апа һәм Рафиq абый бала оныклары белән язганнар. Туган өебездә күптән инде утлар янмый. Безне анда каршыларга әти, әни дә юк. Язмыштан узмыш юк диләр шул анысы. Тик шөкер, җаныбызны тындырырга, ял итеп алырга, моңзарларыбызны бүлешергә, кайгыларыбызны уртаклашырга безнең туган авылыбызда якын кардәшләребез бар. Без үз өебезгә барган сыман, Гөлҗиһаныбыз һәм киявебез Мансурга барып керәбез. Шул кадәр сабыр, акыллы, булдыклы, эшчән
һәм бик киң күңелле алар. Гөлҗиһаныбыз барыбыз арасыннан да тырышлыгы белән аерылып тора. Тормышны бер кашыктан башлап китеп, бүгенге матур көннәренә ирештеләр. Әлхәмдүлиллаһ. Бүген юбилей уңаеннан без аларга Мансур белән икесенә, әти-әниебезнең янәшәсендә гөл булып, аларны тәрбияләп, авырлыклар күрсәтмичә, матур картлык кичерергә ярдәм итүләре өчен рәхмәт укысыбыз килә. Ике дөнья бәхет сәгадәтенә ирешергә насыплар кылсын сезгә. Якыныбыз, менә синең матур бәйрәмең җитте. Дөресен генә әйткәндә, юбилейлар алар күбрәге күңелсез бәйрәмдер. Чөнки ел саен безгә гомер истәлеп, сиздермичә картлык әйди. Ләкин син моңсуланма якыныбыз. Артка борылып карасаң, синең гомер юлларың мактап телгә алырлык узган. Өстәвенә бала аныкларың да бар инде. Бүген бәйрәмеңдә барысы өчен рәхмәтләр әйтеп, саулык телисе килә. Күпме генә бу теләкне баналь димәсәләр дә, бу иң кирәкле зат тормышта. Саулыгың булса, барысы да булыр Алла бирсә. Килеп төшсәк туган авылыбызга, йөгереп йөреп, апа чәй сала. Әкрен генә хәлләр белешкәләп, киңәшләрен биреп улала. Бер кайчан да аның зарланганын ишетеп булмый. Таңнар калабыз. Якыныбыздан бу тормышта бары һәр вакытта үрнәк алабыз. Бәйрәмеңдә сиңа теләгебез, тыныч картлык килсен әкренләп. Үреп шуңа бәхет теләп куйыйк, саулыкка тириек җентекләп. Якыныбыз безнең, юбилеең котлы булсын. Ничә яшь кенә тулса да, кеше барыбер хыяллар белән яши. Бар хыялларың да тормышка ашсын. Ниләр телик дип ватмый баш. Гыйбадәтле гомер телик. Юбилейда сиңа җаным бәйләм итеп чәчәк бирик. Кибер дисәң, кайгыртма әле. Чәчәкләр шиңәр өчен. Ә син тугансың дөньяга бәхетле булыр өчен. Син җаныбыз биргән һәрбер көнне кабул ит бүләк итеп. Һәр иртәне каршыла син, күңел шатланып көтеп. Кадерле Гөлҗиһан Абдулхаковна, бер туган апа, абый, эне сеңелләрегез, бала аныклары белән юллаган бар теләкләргә дә без кушылабыз һәм алдагы җыр гомер бәйрәмегезне аеруча бизәр дип өметләнәбез. Изге көн, дөньяга килгән көн, яшьлеккә бер кайтып яшәрә торган көн. Туган көн, изге көн, дөньяга килгән көн, яшьлеккә бер кайтып яшәрә торган көн. Туган көнеңдә син елмаеп көлгәнә, туган көн килә ул елга тик бер генә. Туган көнеңдә син елмаеп көлгәнә, көн килә ул елга тик бер генә. Табында дусларың, яныңда тиң
Tuğan kün kile ol yılga tek bir güne. Tuğan künümde seni yıllayıp gülgüne. Tuğan kün kile ol yılga tek bir güne. Tuğan kün kile ol yılga tek bir güne. Tuğan kün kile ol yılga tek bir güne. Бар яктан да мактау һәм котлау сүзләре бүген якташыбыз Мәзитова Гөлҗихан Абдулхаковна хөрмәтенә очар. 60 яшьлек гүзәл юбилее белән аны ихластан канигәшләре Расима апа, Гамир абый, Равилә апа, Рәшидә апа, Әнвәр абый, Рәйсә апа, Ришат абый, канагасы Рушан абый һәм Наилә апа һәм Гөлсем апа, Иске Мастяк, Иске Кулатка һәм Самара шәһәрләреннән берләштергән бар теләкләрне дә яңгыратабыз. Көн сайын көн узганын, якыннарың белән бергә булып, матур дөньяда яшәгәч, сизмичә картлык җитә диләр. Тирән картлыкка ерак булса да, гомер су кебек акканын сиземли башладык. Гөлҗиханыбыз үз гаиләсе өчен бик нык тырышып яшәгән, җанын бирергә дә әзер булган әни һәм хатын. Аның гаиләсе бер кайчан бернигә мохтанмый яши. Аллага шөкер. Гөлҗиханыбыз ул бер кайчан да кеше күңеле калдырып, рәнҗетеп яшәми. Киресенчә, бар кешегә ярдәм итәргә тырыша. Авыраса да, гомердә дә уфтанмый. Сабыр кылып, Аллага ризалыгын күрсәтеп әкренләп яшәп килә. Ул бер эштән дә курыкмый. Мансурыбыз белән бер пар булып, картлар әйткәнчә, чиләгенә күрә капкашы дигәндәй, икесе дә ару талу белмичә хезмәт итеп, авыл җирендә мал-туар, кош-корт үстереп, бакчада яшелчәләр үстереп көн күрәләр. Өстәвенә, үз уңышларыннан бар якыннарына да өлеш чыгаралар. Синең үткән юлларың бик матур, аңа кер, тузан утыра алмаслык. Без якыннарың өчен син киң күңелле, ачык йөзле кардәш. Гел ярдәм итәр өчен вакыт та, мөмкинлек тә табасың. Син безгә гомердә килен булмадың. Син безнең үзебезнең бер туган апа-сеңел шикелле. Серләребезне саклый ала торган сердәшебез дә син. Бу матур гомер бәйрәмендә сиңа әлбәттә иң беренчедән юбилейлар күп килүен телибез. Аның һәрберсе шатлыклар гына алып килсен. Юкка барга кәефләрең төшмичә, якыннарыңның янында булуын тоеп, матур гомер итеп, картлык көннәреңә барып җит. Туганыбыз 60 яшьлек юбилеен каршылый. Картайла әкрен генә, дип күңелендә уйлый. Иртәрәк әле уйларга, картлык килү турында. Менә матур утырасың син лаеклы урында. Гомерләрнең әле бары матур вакыты җитә. Бу чакларда бар мәшәкать, борчулар артка китә. Кадерле без, насыйп булсын 100 яшеңә җитергә. Аны узып, безне әле шатлыкларга күмергә. Хөрмәтле Гөлҗихан Абдулхаковна, якын кешеләрегезнең бар теләкләренә кушылып, алар сайлаган матур җырны бүләккә яңгыратабыз. Рәхәтләнеп тыңлагыз, юбилеегыз котлы булсын. Жыйырчыклар бик күбәйде, күзгеләргә карап
yığılmağın şatlıqları atqını birmə-bir Turmuş rəxətində, sağlıq bəxətində Yaşaygalı şulay birgə Yaşlık kiri koymaz, yaşlık bulsun uylarımızda